была сыграна первая театрализованная постановка на татарском языке. Хатаға беру. Сіз аның бір көксіз бала екенлігін бірді есептемейсіз ақыры. Шафиқа білән дә қарындаш шикелле. Оннан якынын алып, кемнең рәхәт күргәне бар? Алдағы көндә ничек яшәп бетерләр дип уйлыйсыз? Гата мәктәптән 100 башы булып чыга түгелме? 100 башы жалуниясе белән ничек яшәп бетерләр дип уйлыйсыз? Кызны аңа биреп әрәм итмәкче буласыз, менә әфәнде. Гата хәзер 100 башы булса, ни зыян? Гомер буе кыямәткә кадәр 100 башы булмас. Ул тәрбия кылды. Аннан кеше җиткән кадәр балалар да безнең белән бергә булырлар. Хуш. Я, ни диярсез? Әлбәттә инде сине иң зур кешенең хатыны булуын күрергә телим. Паша сине күргәндә, матурлыгыңны күреп кызыккан. Мин бер нәрсә дә сөйләмәдем. Бары Шафиқа Пашаны сөйми бугай. Бәлки күңеле башка берәүне телидер. Менә мәсәлән Гата. Күпме вакыттан бирле бергә торасыз? Гата минем карындашым түгелмени? Ни димәкче идең? Әнием, мин сөям. Кемне? Гатаны. Кызым, син нәрсә сөйлисең? Соң син әллә шаштыңмы әллә? Әле генә аны карындашым дигән идең түгелме соң? Кара ничек ялганларга өйрәнгән. 14 яшьлек бала сөям дип торсын инде, я Раббый! Чу, йыгылама. Йыгылама. Бу балага да хәлемезне белгертикмен инде. Зарар юк. Сөюне белә, дөньяның да хәлен белсен. Зыяны юк. Кызым, син атаңның әвәлге дәүләтен беләсеңме? Нинди зур бай идек. Белсәң, хәле безне аңлар идең. Ләкин атаңның 5000 бурычы бар. Бурыч иясе үлде, хәзер дә варислары сорыйлар. Син атаңның казаматта ятуына, минем кайгыдан үлүемә, әниләреңнең ялларына як урамда йөрүләренә риза булырсың икәнни? Кабул итегез. Минем Пашага барганлыгым турында Гата белмәсен. Аллаһ хакы өчен Гата туймасын. Туймас. Хафаланма, туйдырмам. Бетәр. Барысы да бетәр. Бар, әнием, бар. Мин үземне ничек тә җиңәрмен. Минем өчен хафаланма. Canım min biləm. Doktor meni yuqlı diп bilib barında сөйләде. Кичкә кадәр я yetər, ya yetməz dedi. Yok, vallahi Yok, meni